Менә шундый җирдә алырга булдым әле. Сәлам, Башкортстан, Татарстан. Ну нәрсә анда? Безнекеләрне, бөтен кешеләрне изәләрме? Кешеләрне э, сугышка җыялармы? Нәрсә анда? Кайчанга хәтле сез шулай йөрисез? Безне алып китәләр, үтерәләр, туда-сюда. Ә анда э, узкожопый общиналар чыгып анда выебываться итәләр. Кайчан хәтле без менә шулай должны, блядь, терпеть, блядь? Кайчан хәтле башкорт белән татар үлергә тиеш? Менә мин шунага аптырыйм. Менә көндә бер әйбер укыйм, ишетәм, что анда, монда алып киткәннәр, урыслар выебываться иткәннәр, туда-сюда. Ә нәрсәгә башкорт белән татар выебываться итми? Нәрсәгә башкорт белән татар үз җирендә яшиләсәң, нахуй? Үз җирендә, нахуй, не может построить, блядь, нахуй, э, этот закон. Нәрсәгә без э, урысны колак сарырга тиешбез? Значит, блядь, нәрсәгә дигәнгә җавап юкмы, значит? Көрәшергә басыгыз, блядь. Көрәшергә басыгыз, нахуй, урыска каршы, блядь. Безнең белән бергәләшеп, җыелыгыз, блядь.